Хәзинә Милли сәнгать галереясында Минтимер Шәймиев «Мизгелләр, еллар, шыр» дигән күргәзмә ачылды. Экспозиция юбилярның шәхси тормышы һәм башкарган эшләренә багышланган. Аерым алганда, Минтимер Шәймиевнең Татарстан Республикасының беренче президенты, Татарстан дәүләт киңәшчесе вазифаларында башкарылган эшләре сурәтләнә. Экспозицияның төп герое үзе дә күргәзмә белән танышты. Минтимер Шәймиев күргәзмәдә тәкъдим ителгән уникаль фотосурәтләрне карап, үзенең хатирәләре белән уртаклашты. Хатыны Сәкинә Шәймиева белән ничек танышуы турында сөйләде. Аның әтисе Шаһи Шәрип Шәймиев колхоз рәисе булып эшләгән. Нәкъ менә ул беренче булып улының булачак хатынын күреп ала. Bu bizim tariximiz, bu çından da Respublikamızın aytırıydığım soңғы yıllardагы zor kazanışı. Mintibi Şerif turunda kübeyberler silep bula. Anın turunda eğerleyinde objektivni silep için min aytırıydığım anın kebek mudri bularak kirek, anın kebek akıllı bularak kirek. Şundan da biz Mintibi Şerif için küpkene işlegen işlerin, küpkene kılan gamellerin ana aytıp bitirelmeyiz. Bu aytırıydığım kilecekte, әлі тарихта ниндидер форматларда яптырылыр. Менә мин инде рәхмәт әйтәсем килә менә шушы фотовыставканы оештырган кешеләргә. Бер сүзсез киләчәктә дә безгә менә бигрәк тә киләсе буынга бүгенге эшләгән эшләребезне, бүгенге кылган гамәлләребезне җиткезергә кирәк була инде. Бу безнең сезнең белән барыбызның да уртак эше.